Müslim лицей базасында эшләүче хезмәт һәм юл лагерена 6-7 сыйныф укучылары йөри. 18 көндә монда эшләүче лагерьдә балалар җирлегебезне яшелләндерүгә үзелешләрен кертә. Балалар кече яшьтән үк табигатьне сакларга кирәклеген аңлап һәм яратып үсүе бик мөһим. 24 июньнән лицейда ял һәм хезмәт лагере башланды. Күңелле итеп вакытны үткәргәндә без файдалы эшләрдә эшлибез. Biz мәктәп территориясын һәм Пушкин паркын шүптә чистарттык. Анда безнең әле банк кооператив урамнарын үләннәр җылкыдык. Эштән соң без бөтенебез рәхәтләнеп күңел ашабыз. Укучылар яллардан бик канәгать дип әйтергә кирәк. Һәр көнне төшке аштан соң балалар өчен кызыклы чаралар оештырыла. Спорт бәйгеләре, хәрәкәтле уеннар, эстафеталар егет-кызларга буягып утырырга вакыт калдырмый. Ял һәм хезмәт лагерында барлыгы 40 бала җәлеп ителгән. Иртәнге сәгать 8 безнең гадәттә физик күнегүләр белән башланып китә. Иртәнге ашны ашаганнан соң балалар белән үзебезнең Мөстим җирлегендә территорияларны чүпләрдән арындырабыз, җыештырабыз. Узып киткән җәйге бер ай дәвамында укучылар төрле өлкәләрдә белемнәрен арттырды. Шулай хәрәкәтле уеннар уйнап, экскурсияларда булып аралашып, вакытларын күңелле уздырды. Дәвам итәсе каникуллары тагын да кызыклырак үтсен иде. Рамиля Сәлимова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.